Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лина Хасеншина. Аны обрабатывать etмичә булмый. Яңа Нәдер авылында умартачылык буенча киңәшмә үтте. Ты таңдама! Иске Суркинада милли мирас саклау өстендә эшлиләр. Шарабыз индивидуаль һәр балага якын килсен дип эшлибез бит. Балалар бакчасы матур әдәбиятка якынайта. Район башкарма комитетында бүйük җиңү бәйрәмен уздыру хакында фикер алыштылар. Бу чара һәр вакыттагыча Татнефть компаниясе ярдәме белән оештырылачак. Әлбәттә, анда калабызның барлык хезмәтләре дә катнаша. Район башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Светлана Лаптева сүзләренчә, Әлмәттә яшьләр арасында төрле акцияләр узачак. Калабызны бизәү сәхнә һәм башка бәйрәм конструкцияләрен уздыру буенча эш 2 майда башланачак. Ленин урамының Чехов урамыннан башлап Мәрҗәни урамына кадәр өлеше узган елдагыча ябылачак һәм 41 мәйданчыкта төрле чаралар оештырылачак. Фәхреддин, Шевченко һәм Заслонов урамнары автомобиль йөртүчеләр өчен ачык булачак. Әлмәт районы Эчке эшләр бүлеге начальнигы Ленар Рахматуллин бу вакытта куркынычсызлык кагыйдәләре хакында да онытмаска чакырды. Ул идарәнең шәхси составы тулысы белән кизү торачагын хәбәр итте. Соңгы елларда Россиянең төрле төбәкләрендә бал кортларының күпләп үлүе күзәтелде. Моны авыл хуҗалыгы культураларын пестицидлар белән эшкәртүдән күрделәр. Ниһаять, бу мәсьәлә җайга салынырга тора. Иген үстерүчеләр белән бал җитештерүчеләр бер-берләре белән киңәшеп эшләү юлыннан бара. Теманы Рәдифә Ногманова дәвам итә. Бал дигән саенда киме, ләкин бу киме авыл хуҗалыгы мәйданнарын агулау белән бәйле булганда бигрәк тә аянычлы. Мондый аянычлы хәлне булдырмас өчен бүген умартачылар һәм авыл хуҗалыгы җитәкчеләре үзара уртага салып очрашып киңәште. Равил Габидуллин һөнәри умартачы. Ул балны күпләп җитештерә. Өй янындагы умарталыгында берничә ая умартасы бар. Күпчелеген якындагы урманда асрый. Бу аның бабаларыннан килгән шөгыле. Чыгышлары белән Лениногорск районы Иштерек авылыннан, язмышлары элеккеге Саяздаш республика буенча йөртә. Россиянең төрле төбәкләрендә 400 ая умартага кадәр асраган чаклары да булган. Яңа Нәдердәге Карпат токымлы умартасы 50ләп ая. Илдә үзгәрешләр кертелеп, кабул ителгән умартачылык турындагы законны куанып кабул иткән. Биредә һәркемнең хокуклары да, бурычлары да төгәл билгеләнгән, ди ул. Мы не знаем, чем будут обрабатывать. Вроде так нас это успокаивает, но... Без бит нинди химикат белән эшкәртелгәннәрен белмибез. Аның бал кортлары өчен куркынычлары да бар. Рапс басуларына очыртып, бик күп умартачы янганы булды. И, как правило, это пчеловоды залетает. Яңа Нәдер авылы җирлегендә узган очрашуга Равил абый да аның сыман бал кортларын асраучы якын тирәдә яшәүче умартачылар да җыелган иде. Алар зәй хуҗалыгындагы басулар схемасы, анда чәчеләчәк культуралар турында белә алды, борчыган сорауларына җавап ишетте. Рапс культурасын бөҗәкләр ярата, и аны обрабатывать etмичә булмый беренчектә. Шунарга бүгенге көндә бар утвержденный приказ министром сельского хозяйства, анда конкретно язылган нинди класс умарталарга яры использовать препаратлар кайсыларын ярамый. Районның авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсенә килгән белгечләр умартачыларны культуралар агулыначак вакытта да аның төрендә алдан хәбәр итү турында килештеләр. Яңа кагыйдәләр буенча пестицидлар кеше һәм бал кортларына зарарсыз булырга тиеш. Мисал өчен көнбагышка кулланыла торган химик чаралар шундый. Ә менә рапс кортлычларына каршы эшкәртелә торганы белән саграк эш итәргә туры киләчәк. Бу очракта алдан хәбәрләшеп, барлык саклык чараларын алдан күрү зарур. Рәдифә Ногманова, Марат Халиуллин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәттә яна якын кешесе юл транспорт һәлакәтенә эләккән схемасы буенча эшләүче мошенниклар активлашты. Якын арада шундый 2 очрак теркәлгән. Беренче очракта пенсионерларга билгесез кешенең үй телефонына шалтыратып, Новосибирскдан тикшерүче булып таныштыру һәм улы кешене бәрдерү турында хәбәр итә. Ышандырыр өчен улы белән дә сөйләшергә тәкъдим итәләр. Ул исә курьерга 1 миллион сум бирүләрен үтенә. Ире билгесез кешеләр белән сөйләшкәндә хатыны улына шалтыратып, аның белән барысы да тәртиптә булуына инанып, иреннән сөйләшүне туктатуны сорый. Икенче очракта пенсионерлар улын коткарып калырга карар кыла һәм җинаятьчеләргә барлык акчаларын да тапшыра. Җинаять эшләре кузгату мәсьәләсе хәл ителә. Полиция хезмәткәрләре чираттагы тапкыр гражданнарны уяулыкны югалтмаска өндий. Әгәр сезгә шалтыратып бәләгә юлыккан туганыгыз турында хәбәр итсәләр, үзегез аның белән элемтәгә керегез һәм якын кешегезне чыннан да сезнең ярдәмгә мөхтаҗ булуына инаныгыз. Әлмәт Эчке эшләр бүлеге материаллары буенча Алия Байрамалова, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе.
Иртәгә 23 апрель көнне экология 2 айлык кысаларында традицион үмә узачак. Бу көнне территорияләрне чистартуга барлык предприятиеләр, уку йортлары, шәхси эшмәкәрләр, мәдәният һәм сәламәтлек саклау учреждениеләре коллективлары чыгачак. Квартал эчендәге территорияләрдә идарәче компаниялар тарафыннан ишегалды бәйрәмнәре үткәреләчәк. Авыл җирлекләре дә үз карамагындагы территорияләрне тәртипкә китерәчәкләр. Калабызда исә быел 3 иҗтимагый территориядә шәһәр халкы катнашында үмә оештыруга планлаштыралар. Бу Шевченко урамындагы 1-3-5 номерлы торак йортлар территориясе, Нефтче мәдәният йорты мәйданы һәм Җәлил урамындагы 23-17 номерлы торак йортлар территориясе. Бүген Совет Россиясы өчен мөһим булган истәлекле көн. Ул да булса дөнья пролетариаты юлбашчысы Владимир Ильич Ленин туган көн. Шул уңайдан Ознакайның үзәк мәйданында митинг узды. Ленин исемен йөртә торган урамда катнашучылар һәйкәлгә чәчәкләр салды һәм Совет чоры турында хатирәләре белән уртаклашты. Революция башлыгы истәлегенә шәһәрнең төп мәйданында мәктәп укучылары, ветераннар һәм оешма предприятие вәкилләре җыелган иде. Революциягә 100 елдан артык вакыт узуга карамастан, хәтер әле яши. Митингта катнашучыларның күпләп җыелуы моның ачык мисалы. 2022 ел илебездә халык сәнгате һәм Россия халыкларының матди булмаган мәдәни мирасы елы дип игълан ителде. Аның максаты этно-мәдәни күптөрлелекне барлык халыклар һәм этник берләшмәләрнең үзенчәлеген, шулай ук матди булмаган мирасны саклау һәм танытудан гыйбарәт. Безнең иҗат төркеме районның Иске Суркино авылында булып кайтты һәм бу юнәлештәге эшчәнлек белән танышты. Аннугапа, киме юрады? Юрат. Матди булмаган мәдәни мираска әкиятләр, йолалар, сәнгать кәсебе, җырлар, биюләр керә. Иске Суркино авылында нәкъ менә чуаш халкы мәдәниятен саклау юнәлешендә башкарылган эшне башкаларга үрнәк итеп куярлык. Борынгы дини йола саналган Монгон бәйрәмендә биредә ел саен уздыралар. Ты дандама. Каман байзарак савырна, чабы победитель. Монгон элеккедән килгән йола. Бу көннән яңа ел башланган. Аның бәрәкәтле мул килүен теләп балалар өйдән өйгә йөргән, һәр хуҗабикә аларны йомырка һәм тәм-томнар белән сыйларга тырышкан. Әлбәттә, инде бәйрәмнең махсус уеннары да булган. Авыл балалары аны бу көнне шулай ук искә төшерде. Әлеге сиртнәле бишектә Иске Суркино авылының берничә буын балалары үскән. Бүген инде ул авыл мәдәният йортында кулланыла торган экспонат булып санала. Моннан тыш биредә чуаш халкының төрле кием бүрнәкләре, шулай ук көнкүреш әйберләрендә күрергә була. Авыл мәдәният йорты бинасында музейны хәтерләткән бу бүлмәдә күп төрле кием салып, инде тарихи булган башка предметларны күрергә була. Алар барысы да төрле бәйрәмнәрдә, мәдәни чараларда кулланыла торган. И с детьми, и со взрослыми проводим разные обрядовые праздники. Это туда входит и Масленица, и по весне мы встречаем, открываем Уяу, весенний, летний такой праздник. Это хороводы начинаем. Моннан тыш мәдәният йортында әле чуаш туен да күрергә була. Аны республиканың туристик маршрутына керткәннәр һәм теләге булган туристик төркемнәргә күрсәтү мөмкинлеге бар. Рәдифә Нагманова, Айдар Кабиров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүген районда 21 бакча милли татар бакчасы статусында эшли. Шуларның 7-се Әлмәтнең үзендә. 42 бакчада 98 татар милли төркемнәре эшләп килә. Шундый төркемнәрнең берсендә безнең иҗат төркеме дә булып кайтты. Туган телгә мәхәббәт гаиләдән башлана һәм балалар бакчасында дәвам итә. Моның 35-нче балалар бакчасында да әйбәт бәяләр һәм шуңа күрә баланы милли телендә, туган телендә тәрбия алсын өчен барлык шартларны да тудыралар. Кәҗә белән Сарык әкиятенең музыкаль версиясын куярга әзерлек төркеме тәрбиячесе Земфира Тахаова һәм музыка укытучысы Галия Гыймранова бергәләп алынган. Тиз арада Тукайбыз мотивларын бала теленә җайлаштырылып, башта 4 юллыкка тезгәннәр, аннары көйгә дә салганнар. Балаларга заманча да булсын, кабатланмаслык булсын дип, әниятеләр каршында һәрбер үткәргән чарабыз индивидуаль, һәрбер балага якын килсен дип эшлибез бит инде. Тәрбиянең нигезе әлбәттә гаиләдән килә дип белгечләр, баланың теле ана телендә ачылса, аның белән эшләве әлбәттә җиңелрәк. Біздің коллектив бик дус бердәм. Альбина Равильевна біздің енді бақша мәдәре, методистларыбыз Лилия Шавкатовна, Светлана Вячеславовна бізге ярдәм итәләр, ярдәм кирәк булганда. Һәм инде татар телчебез Рәмлә Харисовна бу өлкәдә шулай тырышып эшли. Шуңа күрә менә бердәм булганда, дус булып эшләгәндә ул эш гөрләп бара. 10 минутлык спектакльдә балалар бөтен уңганлыкларын күрсәтергә өлгерде. Җырлары да, биюләре дә әкиятне җанлы итте. Ә иң мөһиме туган телләрендә аралашып, күңелләренә сеңдереп куйдылар. Рәдифә Нагманова, Алия Бәйрәмалова, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе.
Рамазан айының 3-нче 10 көне тәмуг утыннан котылу көннәре. Бу вакыт уразаның тәмамланушыры. Кемдә кем шул көннәрне тәкъвалык белән ихлас гыйбадәттә үткәрсә, аның җәһәннәм утына керүгә сәбәпче булган гөнаһлары ярлыканыр һәм Рамазан ае ахырына ул гөнаһсыз, чип-чиста күңелле бала кебек булыр. Бу вакыт дин галимнәре тарафыннан мөселманнар өчен аеруча мөһим чор буларак билгеләнә. Чөнки нәкъ менә шул 10 көннәрнең берсендә 1000 айдан да хәерлерәк булган Кадер кичәсе туры килә. Рамазан айының ахыргы 10 көнендәге 10 төнендә була торган Кадер кичәсе Пәйгамбәрбез салам әйтте, эзләгез аны так көннәрдә дип әйтте. 23-е, яисә 25-е, 27-се, 29-ы менә шу көннәрдә инде Аллаһның рәхмәте белән ул булмыйча калмый, әлбәттә була кайсыдыр көн. Шуңа күрә без ахыргы 10 көндә күбрәк гыйбадәттә, итагатьтә булыр өчен Аллаһ субханаһу ва тааля аны яшереп куйды. Шуңа күрә ул яшерелгән төн мусульманнар күбрәк тырышсыннар, күбрәк эзләсеннәр, йокыларын киметсеннәр ул көне. Шуңа күрә инде елына бер тапкыр килә торган Рамазан аебыз бар. Шушы ахыргы 10 көнен тиешле дәрәҗәдә гыйбадәттә үткәрергә Аллаһ Тәгалә насыйп итсен. Бу урында мин барыгызга да хәерле яллар теләп хушлашам. Бүген сезнең өчен Миллинә Хәсәншина һәм Алия Бәйрамалова эшләдек. Исән-имин булыгыз.